Иминлек сезгә, кадерле дуслар! Бүгенге сөйләшергә теләгән теманың исеме Үзгәреш үземнән башлана дип атала. Бу, әлбәттә, бик авыр тема, чөнки тормышта кешеләр гадәттә кешеләрне үзгәртмәкче булалар, вакыйгаларны үзгәртмәкче булалар, яки тагы нәрсәне дә булса үзгәртергә уйлыйлар. Әмма бу эшләми. Шуңа күрә мин уйлыйм, үзгәрешне үзеңнән башларга кирәк дип. Проблема гадәттә кешенең үзендә яки минем үземдә йөрәктә була. Яшәгән урынны үзгәртергә була, эшне үзгәртергә була, әйләнә-тирәдәге кешеләрне үзгәртеп карарга була. Әмма әгәр минем йөрәгем үзгәрмәсә, мин шул ук проблемаларда калачакмын, тормыш яхшы якка үзгәрмәячәк. Шушы турыда Изге китаптан да укып китәсем килә. Маттай китабы 7 бүлек 1 аяттан башлап укыйм. Берәүне дә хөкем итмәгез, сезне дә Аллаһы хөкем итмәс. Ягъни бер көндә хөкем итергә кушмый изге китап. Нинди хөкем белән хөкем итсәгез, сез дә шундый хөкем белән хөкем ителерсез. Икенче төрле аңларга була, нәрсә чәчәсең, шуны урасың. Нинди үлчәм белән үлчәсәгез, сезгә дә шундый үлчәм белән үлчәп бирелер. Ничек син туганың күзеңдәге чүп бөртеген күрәсең, ә үз күзеңдәге бүрәнәне сизмисең? Чүп белән бүрәнә арасында аерма бик зур. Үз күзеңдә бүрәнә булганда, син ничек туганыңа, күзеңдәге чүпне алыйм әле, дип әйтә аласың? Икейөзле. Элек үз күзеңдәге бүрәнәне чыгар, аннары инде күзләрең яхшырак күрер һәм туганыңның күзендәге чүпне ала алырсың. Бик тирән мәгънә бу сүзләрдә. Шулай ук шушы темага тагын бер ике урынны укып китәсем килә. Гыйбрәтле сүзләр 28 бүлек 13 аят. Үзенең гөнаһларын яшерүче кеше уңышка ирешә алмас. Гөнаһларын икърар итеп, алардан ваз кичкән кеше исә ярлыкау табар. Кайчак үзеңнең гөнаһларыңны, үзеңнең кимчелекләреңне дөрес итеп әйтә белергә кирәк. Үзең алдыңда, беренче чиратта, кешеләр алдында һәм Аллаһы алдында дөресен әйтергә кирәк. Менә мин шушында дөрес эшләмәдем, монсында ялгыштым дип. Һәм шул кеше уңышка ирешер дип әйтә изге китап. Ярлыкау табар дип. Әгәр дә инде мин акланып яшәсәм, мин уңышка ирешмәячәкмен. Һәм менә тагын бер урынны укыйсым килә. Ишагия китабы 59 бүлек. Кайвакыт без Кешеләрне генә гаепләп калмыйбыз. Аллага да әйтергә мөмкинбез, нигә болай түгел, нигә шулай түгел дип. Дога да кылырга мөмкинбез, ә җавап килми. Ни өчен соң шулай? Менә Ишагыя китабында бу нәрсәгә, бу сорауга җавап бар дип уйлыйм. Укыйм. 59 бүлек, беренче аять. Беренче аяттан башлап укыйм. Юк! Раббының коткаручы кулы көчен җуймады. Колагы ишетә аның, томаланмаган. Ләкин гаеп эшләрегез Аллаһы белән сезнең арада киртә булды. Кылган гөнаһларыгыз аның йөзен сездән яшерде. Шуңа күрә ул сезне ишетми. Әгәр безнең гаеп эшләребез бар икән, күпме генә сорасак та, күпме генә Аллага ялварсак та, Алла безгә җавап бирмәскә мөмкин. Шуңа күрә үзгәрешне үзебездән башларга кирәк. Һәм шушы ук э, бүлектә 12 аятында укып китәм. Чөнки, чөнки без синең алда күп җинаятьләр кылдык. Алла алдында дип әйтелә. Күп җинаятьләр кылдык, гөнаһларыбыз безгә каршы шаһитлык бирә. Җинаятьләребез һәрчак күз алдыбызда, гаеп эшләребезне үзебез белеп торабыз. Әгәр мин үземне үзгәртсәм, йөрәгемне үзгәртсәм, тагын да аңлаешрак булсын өчен әйтәм, характерымны үзгәртсәм, тормыш яхшы якка үзгәрәчәк. Әмма кеше үз көче белән генә үзгәрә алмый шул. Алладан ярдәм кирәк. Әгәр дә без Алладан мәрхәмәт сорасак, үз көчебезгә таянмасак, Алла безгә ярдәм итәчәк. Һәм Алла безгә күрсәтәчәк, кайда безгә үзгәрергә кирәк икәнлеген. Чөнки нәрсәдә үзгәрергә кирәк икәнлеген мин белмәсәм, мин бит үзгәрмәячәкмен. Ә Ходай Тәгалә ул безгә үзенең изе китабы аша яки без дога кылганда аның алдында ул безгә күрсәтәчәк, кайда миңа нәрсәне үзгәртергә тормышта. Бу бүгенге ачылыш бик көчле ачылыш дип уйлыйм мин. Чөнки бу ачылыш тормышта эшли торган. Тормышта эшли торган ачылыш. Моны практика аркылы тикшереп карарга була. Үзеңне үзгәртергә тырышып, яшәп карасак, әйләнә тирәбездә дә тормыш үзгәрәчәк. Шуңа күрә барыбызга да, үземә дә, якыннарыма да, дуслар сезгә дә теләп калам, Алла безгә ярдәм итсен. Алланың мәрхәмәтен сорыйбыз. Амин.